Татар жыры фестивалінің екінші турын тәмам итә Юлия Гарифуллина. Сіздің алқышларыңыз. Татар халык җыры
қазан сілгесі. Yeah.
Алқышлар! Солай, түрес қайынсыны ұмытырмағыз, ұшы ека, қол шағығыз, браво деп қышқырғыз. Бүгін бейт бәйрі, әдәкзәр Юлия Гарифуллина! Құттаны, Динар, бұна істен қос яқтан? Мен Кариной, Башқұрстан татары. Солай мұны? Әйе. Мен де Башқұрстаннан? Земляк алынадым. Біз земляклары. Әміна? Букет. Букет түгел. Дуэт бола. Қашыз! Илнар Нигматуллина. Һәм Юлия Гарифуллина.
кішілік әлі. Қадырлы дұсларына бір кімді билет арқалы күттіреміз әлі. Қалық шыры Сараман бұйларында. Oh,
Рахмет бізге. Снима, улыбан, ешь,
син репетировать иткәндә, татар җырларын репетировать иткәндә, Сергей аңлыймы? Понимает Сергей, когда ты поешь на татарском? Раньше не понимал, сейчас уже понимает. Мне, оказывается, Юля... Эйе, юрете, татар тілінде юрете. Сергей, хам Юлия, молодцы. А хазыр сөзім еще Казан. Эльнара Нигматуллина! Марат Ялова!
Алсу Шарыгина. Зульфия Халимулаева. Альмира Миргаязова. Балан Ордыркова. Бак, хатын, хүрмәтле хатын кызлар, сылу затлар, тагын бер кат сезне бәйрәм бу бәйрәм белән гел шулай матур булыгыз, елмаеп йөрегез, һәм киләсе очрашуларга хәтле сау булыгыз. Һәр вакыт безнең җырлар моңнар юлдаш булсын сезгә. Хушыгыз. Сау булыгыз, киләсе очрашуларга дигән.